Башкалабызда 11-нче күп профильле лицей да ачылды. Ул 11 дигән исемне йөртә. Заманча уку сыйныфлары, спорт мәйданнары, бассейннар, лабораторияләр бар. Тантанада Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Үзләренең мобиль кушымталарыннан файдаланалар. Ул укучыга өстәмә мәгълүмат алырга, укытучылар белән ата-аналарга оператив аралашырга мөмкинлек бирә. Мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен аерым сыйныфлар бар. Алар инклюзив укыту программасы буенча шөгыльләнә. Лицей 1500 укучыга исәпләнгән. Тип алынган мәктәп, безнең мәктәптә 1501 укучы өчен төзелгән. Монда инде бөтен яктан инфраструктура ягыннан да, укытучылар ягыннан да бөтен әйбер әзерләнгән. Инфраструктурадан карасак, монда 2 бассейн бар, зур, матур ресторан, актовый зал, лабораторияләр, укытучылар эше өчен бөтен условиялар әзерләнгән. Һәм дә инде укытучыларны карасак, алар бөтенесе профессиональ яктан югары дәрәҗәдә, алар бөтен балаларны көтеп алган.